исәнлектә, саулыкта, кайгысырым, очрашулар белән бергә булыйк, җыр моң белән бергә булыйк. Шушы безнең моң чишмәсе саһипмасын. Ә сезнең өчен хәзер үткәннәргә парлар ява дигән җырны җырлап бирсәм килә дәстә, үткәннәргә генә парлар яусын, урамнарда гына бураннар булсын, йортларда бәхетле елмаеп, бер-береңнең хәлен белеп яшәү генә булсын диде. Үткәннәргә парлар ява.